Лайышның җиңү паркы, бәйрәм парады, тантананың төп кунаклары ветераннар. Тантанада Советлар Союзы герое Борис Кузнецов батырлыгын искә алалар. Фронтта ул элемтәче булган, Ленинград өчен көрәштә катнаша, Курск бәрелешендә Днепр өчен сугышта зур батырлык күрсәтә. Отряд командиры һәлак булгач, аның вазифаларын үз өстенә алган һәм немецларга каршы торалар. Шушы батырлыгы өчен аңа 18 яшендә Советлар Союзы герое исеме бирелә. Казанда туса да озак еллар Лаишта яшәгән. Торган җирендә истәлеген мәңгеләштереп, бронзадан бюст ачтылар. Это очень важно, что не пришлось ждать. Сыны озак көтәргә туры килмәде. Узган юл безнең арабыздан китеп барды. Һәм менә ансыз каршылаган беренче җиңү бәйрәмендә каһарман истәлеге мәңгеләштерелде. Бик әйбәт кеше иде, бик әйбәт. Без аны онытмабыз. Привыкла, что он всегда радовался, что он всегда веселился. Мин аның һәрчак шат күңелле, тормышны яратуын, бер нәрсәгә битараф булмавына күнеккән. Шушы мөхиттә үстем, бер кайчан да онытмам. Әтиемә рәхмәтлемен. Казанда кадетлар мәктәбенә, Лаишта икенче мәктәпкә Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исеме бирелгән. Үзе исән чакта Лаиш районының тормышы белән янып яши. Ул бүген дә янәшәдә, шәһәр үзәгендә горур булып басып тора. Аның истәлеге мәңгелек. Фәйрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.